Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары. Эфирда имамнан сырык тапшыруы. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте барчабызга да ирешсен иде дигән теләктә тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Бүген бездә кунакта Гаилә мәчете имам хатибы, безнең студиябызның даими кунагы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Рөстәм хәзрәт, сезне шушы студияда күрүебезгә без бик шатбыз. Инде әйдәгез беренче сорадан башлыйк иншалла. Иремнең беренче хатыныннан 2 баласы безнең белән яшиләр. Шәригать кануннары буенча алар миңа әни дип эндәшә аламы дип бездән сораганнар безнең караучыларыбыз. Allah'ın rahmeti bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge hadis şeriflerinde iskat düşürə innemel a'malu bin niyet her bir gamel niyetten tıradı. Eğer de bizden niyetimiz mesela birer şahıska mene ol mini tapqan ani deyip o'zi bizni tapqan anidan tish aniga aytsak ol vaqtda yaramay ol gunoh bo'lar. Chunki bizni tapqan animiz nindi kishi bo'lsa da, izgi kishi bo'lsa da, gunohli kishi bo'lsa da ol birov. Qalğan ənilərə məsələn şuluq mənə ugi əniga mənə yolda barğanda oturğız deyib məsələn əbi kiləgiz deyib aytüləri və başqa nərsələr ol vaxtda biz onu hörmət yüzündən aytабыз. Şuna görə ol balalar ugi əniga əni deyib aytsalar şol niyyətdən hörmət niyyətindən ol vaxtda rüxsət ителә, günahı yox Allah birsə. Бу шул кайтып кала, мәсәлән, кайбер якларда ул гырыф гадәт инде өйләнгәч, кияүгә чыккач, шулай ук менә кем дип дәшәчәксез? Мәсәлән, ирегезнең әтиян-исенә дип яки хатыныгызның хәләҗефәттегезнең әтиян-исенә кемдер әби бабай ди, кемдер әтиян иде. Бу шаракта да шул ук хөкемме? Әйе, шул ук, чөнки монда хөрмәт йөзеннән, монда анда ук шул ук никахта бит аны тапкан әнисе дә, әтисе дә утыра, ул бит аларга хыянат итеп, ул менә бу әти әни мине тапты дип әйтә алмый, һәм нияте шундый юк, шуңа күрә ул хөрмәт йөзеннән, әйе, бу минем иремнең әниләре, иремнең әтиләре, һәм мин аларга әти, әни дип дәшәрмен. Һәм ул әдәп ягыннан бик яхшы, мәсәлән, әби бабай дип дәшүләр, мәсәлән, кияү ягы. Безнең якта әби бабай дип әйтәләр. Миңа никах укганда хәзрәт миннән дә хатыннан да сорамады һәм мин 1 ел дип ничек дәшим микән шулай йөргән идем. Шуңа җәмәгать аннары менә гырыф гадәтебез буенча әби дип әйткәч җиңел генә әлбәттә әби дип әйткәч кемдер үпкәли хәзрәт нинди мин әби мин бит әле яшь ул вакытта бу дәрәҗәне күрсәтә. Ягъни минем хатынымның әниләре минем булачак балаларымның әбиләре дип шуңа менә анда шул ук яшь әниләр дә үпкәләмәсен аларга әби дип әйтсәләр. Без еш ишетәбез кайчан кайбер әзрәк 1-2 китапны укыган кардәшләребез ярамый, шулай да ярамый, булай да ярамый. Җәмәгать әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Динебез бик тирән һәм һәр вакыт нияткә кайта. Әгәр дә хөрмәт йөзеннән без әйтәбез, ул вакытта рөхсәт ителә. Әгәр дә без үз әти әниебезгә хыянат итеп, юк, мине тапкан бу әни дип әйтсәк, ул вакытта әлбәттә дөрес булмас, чөнки ул алдау булачак. Инде кадерле тамашачыларыбыз, үзегезне борчыган, кызыксындырган сорауларыгызны безгә җибәрергә онытмагыз. Экраннарда күргән адреслар бар. Шунда җибәрегез. Без иншалла шушы студияда аларга хәзрәтләребез белән инде җавап табарга тырышырбыз. Хәзрәт, икенче сорау күчәбез. Иншалла бөтен мөселманнарга да гарәп телен белергә кирәкме? Әллә инде, мәсәлән, Коръәннән берничә сүз аңлашылса да җитәме? Бу фардмы, сөннәтме, ваҗиб әллә мубахмы дип язганнар. Allah'ın rəhməti bilən gümumən garəb dili ol cənnət dili. Həm axır zaman Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu əleyhi və səlləm ol garəbçə söyləşkən idi. Həm Qur'an kitabı, yəni bütün qanunları alır garəbçə kilgən idi. Şuna görə bizə əlbəttə garəbçə öyrənmək kərək. Lakin Hazret min qartaydım, öyrənə almayım, vaqtım yox, günahı bulmaz. Allah birsə əgər də kişi tırışa, lakin öyrənə almır. Şu tırışqan üçün onlara əcr savabı yazılacaq. Biz onu farz deyib eytə almayız. Çünki hər kişinin öz dərəcəsi, məsələn, şuluq namazını alsaq, namaz ol farz. Onu sen şirliysinmi, yatasınmı, otura alasınmı, şul nişik buldıra alasın, şulay oqıysan. Əmində qarəb dili əlbəttə ol hər nərsə mümkünlükə qayta, həm inşallah Allah subhanahu wa ta'ala nasip etsin. Hər biribizgə mənə dini kitabların, Qur'an ayətlərin oxura. Şunda tan bir əybirgə qayta, olu fardul kifaya. Məsələn, bizning məhəllədə qarəbşə bilə turğan, Qur'anni oxuy bilə turğan, dinni bilə turğan kişi var ikən, ol bütünü bizdən düşə, lakin öyrənsə bik zor əcr savabqa inşallah iyi bulacaq. Mənə məsələn namaz oxurğa deyə etdiniz,
фарыз булып тора. Намаз укырга кимендә мәсәлән шул Фатиха сүрәсен бара кирәк бит инде, тагын берничә сүрәне. Кеше гарәпчә белмәди, ләкин гарәп телен менә әле өйрәнә, укырга мәсәлән, хәрефләрне өйрәнә. Намаз укыганда бит аятларны, сүрәләрне укыр өчендә укый белергә кирәк, мәсәлән, тәҗвид белән ни белән, мондый кешегә нинди киңәш биреп була, менә шул сүрәләрне ятларга, өйрәнергә, дөрес итеп. Ул телне белми мәсәлән. Алланың рәхмәте белән хәзер менә теге үз хәзрәт мин үзем өйрәнәм дип менә үзем хәрефләрне өйрәнәм, үзем дугаларны өйрәнәм. Әйтүчеләр бик күп, ләкин алар өчен менә зур насихат, сез менә сезгә якынрак булган мәчеткә барыгыз. Һәрбер мәчеттә шушы әдәп, ахлак, дин дәресләре бара. Шунда менә шушы кыска сүрәләрне булса да сез өйрәнегез, хәзрәтләргә, абыстайларга укып күрсәтегез. Алар сезгә менә тәҗвид белән ничек дөрес итеп укырга. Чөнки без укытучылардан күрәбез, кайберләр хәзрәт мин бер әлхәмне дә, кульху Алланы да ятларга бирмим, иллә мәгәр баштан тәҗвиден өйрәнсен. Ул бит тәҗвиден 1 ел өйрәнергә мөмкин. Ягъни 1 ел ул намаз укымыймы? 1 ел өчен аларга гынаһ була бит, Алла сакласын. Шуңа күрә ул 2 әйбер тигез барсын иде. Һәм менә намазның аның бит каннары бар, менә фарызлары бар. Шунда иң кимендә нәрсәне өйрәнгән икән, шуны белән укысын. Һәм иншалла Алла Тәала кабул итәр, ләкин белмәгән сүрәләрне ул менә белә торган галимнәргә, хәзрәтләргә, абыстайларга килеп, алар белән 5 минут, 1-2 тапкыр, хәзер менә онлайн мәдрәсә бар, Алланың рәхмәте белән. Шунда укып, өйрәнеп, менә шулай итсәләр күпкә хәерлерәк булыр. Чөнки хата белән өйрәнсә, менә мин үзем өйрәнәм. Ул бит хата белән өйрәнә. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейһи нәрсә ди, һәм менә без дин китапларында күрәбез, әгәр дә кешенең укытучы юк икән, остазы юк икән, аның остазы кем? Шайтан булачак ди. Шуңа күрә менә безне һәр вакыт өйрәтә торган берәр мулла, хәзрәт булсын иде, анда WhatsApp ашамы, ничекме, хәтта теге яздырып, хәзрәт менә дөрес укыдым микән, тыңлап алагыз әле. Ул җавап итсен, әнә шунда хата булды, монда хата булды, булай укырга кирәк, булай укырга кирәк дип, шит кеше яхшырак күрә. Хәтта менә без хәзрәтләр, без дә шит кешегә мәсәлән, менә барыбер Коръәнне кабатлап барабыз бит, аның каршына утырып укыйбыз. Чөнки күзем күрмәскә мөмкин, башым булайдыр дип әйтергә мөмкин. Әмма шайтан вәсвәсә итәргә мөмкин. Шунда шит кеше ул яхшырак күрә. Инде бу сорауга да җавап тапканбыздыр. Шушы әле Коръән турында, гарәп теле турында сорауларыгыз калса, аны әлбәттә безгә юллый аласыз. Без аларга җавап кайтарырга тырышабыз. Инде хәзрәт сезнең рөхсәт белән алдагы сорауга күчәбез. Безгә тамашачыбыз булай дип яза. Ураза тотканда теш табибында прием булган очракта нәрсә эшләргә? Бармаскамы, барыргамы, барсаң нинди таләпләрне онытмаска кирәк дигән? Иң мөһим, менә уразаны боза торган әйбер нәрсә, әгәр дә без менә берәр нәрсә йотсак, әгәр дә кан йотсак, ау тешнең кисәген йотсак, ул вакытта ураза бозыла. Мәсәлән, эксперимент форматында мин үзем, барыбер бит инде теге тешләр, тишекләр була, табибка барып, йотмыйча булдырыр микән? Һәм менә авызыма 2 теге суыра торган әйберне тыктылар, барыбер йотмыйча булдыра алмадым. Йотмыйча булдыра алмадым. Шуңа күрә менә ул әйберләрне бәлки уразага хәтле ясап бетерергә, уразадан соң ясарга. Чөнки менә ураза давырында экстренный булган әйберләрне, мәсәлән, бик каты авырта башлады. Ул әйберләрне генә карагыз, сакланыгыз. Чөнки ничек менә хәтта үзем шәхсән аны бит җавап биргәнче карарга кирәк. Менә 2 шул насосын тыктылар да, барыбер йоттым. Барыбер йоттым. Менә анардан сакланып, йоткач, ул бит кан да чыга. Без аны күрмибез, ләкин менә камерадан күренә, каны да чыга, кисәкләр дә, аш калдыклары да чыга. Менә шуны без йотабыз да ураза бозыла. Анда мәсәлән шул тешне ясаганда тузан да чыга, ул тузан. Ай, мәсәлән, ураза вакытында барырга туры килде. Менә сез әйткәнчә, кискен авырту башланды һәм барырга туры килде. Ялгыш йотылды. Бу очракта бу нинди бозуга керә? Теге кафараткә яки кафаратсызгәме? Алла бирсә, иншалла, Алла Тәала кабул кылсын, чөнки монда сәбәпләрегез бар, сез үз ихтиярыгыз белән аны йотмадыгыз, бик каты авырта иде, мәсәлән, шул ук укол, башка нәрсә, ул вакытта әлбәттә иншалла кафаратсыз, шул бер көнгә бер дип өметләнәбез. Иншалла. Инде алдагы сорауга күчик. Кешене нинди чиракта эшкәргә кирәк һәм нигә? Шундый кызыклы сорау менә.
Хәзрәт елмаеп куйды, әле генә эшкереп килгән бугай. Эшкерү бит төрле кеше төрлечә кабул итә. Бер иске китап кулга эләккән инкыйлабка хатлы. Шунда бер хәзрәт инде, патша ревизорлар йөреп карыйлар, ничек микән муллалар халык белән эшлиләр, ничек нинди зыяннары бар дип, бу инкыйлабка хатлы. Анда шушы отчет яза инде. Менә шушы мулла сөйли, яхшы гына таягым бар иде. Шушы урамнан барганда бер исерекне күрдем. Эшкердем ди, аны таяк сынган ди. Менә эшкерү төрлечә була, әлбәттә. Алла сакласын, ләкин шундый эшкерү дә булырга мөмкин. Шунда Кур'ан аятлары белән, дуга белән эшкерү турында сүз барадыр. Гомумән җәмәгать, менә без бу дөньяда яшибез. Хәтта үзебез сизмичә дә үз балаларыбызга мактарга мөмкин без, сөеп карарга мөмкин без. Һәм шунда үзебезнең күзебездә үз балабызга, анагыбызга, үз эшебезгә тияргә мөмкин. Шунда сизәбез икән, күз тигән, эшкереп алырга кирәк. Әлбәттә, шалтыратып Рөстәм хәзрәт, кашан сезгә килеп була дип әйтүләр дә кирәктер, ләкин сынрак иң беренче үзегез тәһарәтләрен алып, балагызга тәһарәтләрен алдырып, шунда шушы 5 сүрәләрен укып, менә иң файдалы сүрәләр инде ул 3 тапкыр Әлхәм сүрәсе, Аятул Курси, 3 тапкыр Ихлас, Фәләк, Нас укып балагызга өреп, нитегездә иншалла бетәр дип. Бетмәсә, аннары иң якын булган мәчетләргә, шул сез белгән хәзрәтләргә шалтыратып, хәзрәт балабыз йокламый, күз тигәндер, килеп китсәк ярыймы. Бу бер. Икенчесе, әлбәттә, бу дөнья шундый ки, Аллаһ Субханаһу ва Тааля аны сынау дөньясы итеп яраткан. Менә еш киләләр, хәзрәт бездә табибларга бик күп йөрдек, бөтен анализ, бөтен нәрсәне тикшерделәр, ләкин менә шушы ширнең сәбәбен таба алмыйлар. Менә ул вакытта кашан шушы безнең традицион дип әйтик, безнең тип ягыннан аны таба алмыйлар икән, ул вакытта барып эшкереп алагыз. Хәзрәт, менә гел башым авырта, бер зыяннары да юк, бер бөтен тамырларны тикшердек, бөтенесе яхшы, эшкерелеп алагыз. Алла Тәала насыйп итсен. Шулай ук менә сездән сораулар килә, Аллаһның рәхмәте белән, хәзрәт, бер әбигә җибәрәләр, ул әби ди яулыгын кигән, ләкин мәчеткә дә йөрми, намаз да укымый, нәрсәдер укый, ишетелми нәрсә укый. Менә шундый әбиләргә, ләкин күп кеше файда күрдек диләр, ул әбиләргә йөрергә ярый микән, ул бабайларга. Җәмәгать иң хәерле эшкерү ул мәчеттә булган эшкерү. Теге әллә нинди офислар арендага алып, әллә кайларда, әлбәттә ул да, ләкин иң хәерле Аллаһ Тәаланың иләре, Аллаһ Тәаланың йортлары, ул мәчетләр. Шуңа күрә шундый әйбер булса, ул әзрәк шикле әйбер, анардан ераграк булсагыз хәерлерәк. Мәсәлән, шулай ук бит әле сәйттегез, ялгыш кына күз тидергә мөмкин балаларга дидегез. Балаларга караганда бер төрле шундый әйтә торган сүзләр бармы? Күз тимәс өчен дип әйтик инде. Чөнки соклануны кайчакта яшереп булмаска мөмкин. Ул гомумән балалар булсынмы, эшегез булсынмы, берәр матурлык күргәндә, безнең галимнәребез хадисләргә таянып нәрсә диләр? Субханакалла ау табаракалла дип әйтегез. Безнең татар халкыбызга субханалла дип әйтү җиңелрәк. Шуңа күрә менә шушы матур әйбер күргәч, субханалла нинди матур, субханалла мине таный башлады, субханалла сөйләшә, субханалла йөри башлады дип, менә шушы Аллаһ Тәаланы зикр итә торган сүзләрен ешрак әйтсәк, иншалла күз тимәс. Менә мәсәлән, сез әйттегез, инде авыруларны табып булмый, ул вакытта да эшкергә кушалар дип, ул авырулар ниндирәк сәбәпләр аркасында керә ала, нинди авырулар була ала һәм алардан да ничек сакланып була? Гомумән, җәмәгать ул әлбәттә ул җиннәр белән бәйле, хәтта шушы кешегә җине керергә мөмкин, һәм берәр бу тамырын мәсәлән тотарга мөмкин, башка нәрсә, теге үзигә барганда ул күренмәскә мөмкин. Шуңа күрә менә шушы җиннәр ул чыксын дип, шушы Кур'ан аятлары укырга кирәк. Аллаһның рәхмәте белән. Әлбәттә, бу теге әллә нинди куркыныч әйбер түгел, аны кешеләр куркмасын. Ул гади эшкерүдә ул әйберләр, бөтен бузыклар, бөтен нәрсәләр чыга. Шуңа күрә кеше уялмыйча барсыннар һәм иншалла шушы сәбәбе китсен иде, югалсын иде, бөтен халкыбыз исән сау булсын иде. Амин. Инде кемнәрдер бит менә сихерчеләргә дә йөриләр. Инде без үзебезнең тамашачыларыбызга исләренә төшерәбез. Аларга йөрү тыелган, харам, ярамый. Шуңа күрә инде барыбыз
сәламәт булыйк һәм без иншалла киләсе сорауга күчик хәзрәт сезнең белән. Шундый кызыклырак сорау. Миңа харам юлдан кергән акчаны нишләтергә? Андый акчаны хәйриячелек фондына бирергә ярыймы? Бик кызык сорау. Хәзер теге без мәдрәсә төзибез бит, Аллаһның рәхмәте белән. Әле мәдрәсә номерларын бирим микән? Әлбәттә, ул шаярту. Ләкин җәмәгать монда без нитәргә тиеш. Чөнки хәзер Рөстәм хәзрәт әйтте, ярый дип. Ярый дип аны сез телевизордан төшерәләр дә бөтен дөньяга тарала. Бөтен дөньяга тарала. Менә шушы кешегә дә әйтәсе килә, менә бу харам юлыннан кирде дигән. Әгәр дә бездән тормый торган һәм бердән-бер шулай булды, кеше тәүбә иткән, башка шуны белән нитмим, Алла сакласын, истәгъфирулла, белмәдем, ул харам икән дип, ул вакытта әйе, ул бездән чыгарга тиеш. Ләкин нәрсә галимнәребез әйтә, ла әҗран фиһи, аның әҗр савабы булмас ди. Менә бездән кая китсә дә, изгелеккә, туганнарга кая китсә дә, ул бездән чыгарга тиеш. Бездән чыгарга тиеш, чөнки без өйдә шушы харам юлыннан кергән акчаны, хәтта халал булган ипине алып ашасак, бу ипи дә безгә харам булыр, Алла сакласын. Киләчәктә менә хәзрәт рөхсәт итте, хәзер тан кирсен, тан бирәм, тан кирсен. Юк, җәмәгател муслимин, ул гынах өстеннән гынах булыр, Алла Тәала сакласын. Без харам акчаларыннан, хәтта безгә тәкъдим итәләр. Менә без сезгә шу хатлы акча бирәбез. Мәсәлән, без беләбез ки, риба ярамый торган. Мәсәлән, достыгыз килде дә, әйтәм, менә миңа бер 10 мең акча кирәк. Рәхим итеп бир. Ярар, бирдек. Кайткан кире биргәндә 11 мең итеп бирә. Менә бу 1 меңе харам, ярамый. Шуңа күрә юк, достым, бу кирәкми. 10 меңне алдың икән, 10 меңне кире бир. Кире бир, башка акчалар кирәкми дип, шуңа күрә без анардан сакланыйк. Инде бу сорауга җавап таптык бугай хәзрәт, алдагы сорауга күчсәк. Менә шушындый сорау, авыррак сорау килгән. Төрмәдәге кешегә намазны ничек укырга? Аллаһ субханаһу ва тааля сакласын, Раббыбыз субханаһу ва тааля шунда ләккән кардәшләребезгә тәүбәгә килеп, истигъфарлар кылып һәм башка шундый харам булган, гынах булган юлга басмасыннар иде, я Раббым. Амин. Ләкин әгәр дә без Татарстаныбызны карасак, безнең диния нәзарәтебезгә, мөфти хәзрәтебезгә Алла рәхмәтләр, чөнки бик күп төрмәләрдә мәчетләр бар һәм шушында рөхсәт итәләр, алар мәчеткә йөреп намазларын укый алалар. Әлбәттә, Татарстаннан читтә, мәсәлән, Сибир якларында шундый мөмкинлекләр булмаска мөмкин. Ул даурда менә мөмкинлеккә карап, әлбәттә, 5 намазны аны нитеп булмый, ул 5 намазын укырга тиеш. Шу менә җумга мәсьәләсе, фикъ китапларын без ачып карасак, әгәр дә ул мәсәлән төрмәләрдә утыра, ул шушы җумга намазыннан азат ителә, анарга җумга намаз ваҗиб, фарыз булмас. Шуңа күрә менә җумганы калдырса гынахы юк. 5 намазын ул укырга, кылырга тиеш. Мәсәлән, вакытны укып бара алмаса? Һәр нәрсә, әлбәттә, Аллаһ Тәала без монда булсак та, Алла сакласын, анда булсак та, һәр нәрсә мөмкинлеккә карап, шуңа күрә менә кайчан анарга мөмкинлек бирделәр, ул вакытта ул аны укый. Инде иншалла шушы җаваптан ирештерерләр дип уйлыйм. Инде шушы сорауны биргән кешегә иншалла Аллаһ Тәала һәрберебездән төрле бәла казадан сакласа иде. Инде шушындый четерекле булган сорауларыгыз булса, аларны әйткәнебезчә экранда булган адресларга языгыз. Иншалла шушы студияда без аларга хәзерләр белән бергә җавап табырга тырышырбыз. Әлегә дәвам итәбез. Инде хәзрәт, алдагы сорау: ир-ат хатынын ташлап өйдән чыгып китсә һәм башка кайтмаса, бу очракта никах бозыламы? Җәмәгать, менә ул мәсьәләдә никах ул бик дәрәҗәле әйбер. Һәм никахны кылгач, аны бозу мәсьәләсе бик авыр булып тора. Нәрсәдән? Чөнки хәтта менә югалган кешеләр. Мәсәлән, без белмибез бит ул исәнме, юкмы, һәм шул ук хатын, 2 баласы, 3 баласы бар. Хәзрәт нишлим, менә талак бирүче дә юк. Ул вакытта җәмәгател муслимин әлбәттә аның никах бозылды дип саналмас, һәм аның никах ул кире кайтканча һәм ул талак биргәнчә ул үз көчендә, ләкин анда гомер саныйлар. Менә әгәр дә гомер аның үтә төрле фикъ китапларында төрлечә язылган, хәтта 80 ел дип әйтелә. Ягъни шушы ел даурларын ул көтәргә, эзләргә тиеш, аннан соң гына нитәргә тиеш.
Ул мәсьәлә фикъхи бик авыр мәсьәлә. Шуңа күрә әгәр дә кем шундый нәрсә эләккән икән, иң хәерле алар казыйларга мөрәҗәгать итсеннәр, чөнки аны диккать белән карарга кирәк, һәм казыйлар аны хәл итәчәк, Алла бирсә. Инде без исебезгә төшерәбез, безнең һәр төбәк казыйлары аерым бар, шулай ук безнең мәсәлән Казан каласының үзенең аерым казыйлары бар. Нинди генә очрак булса да, менә хәзрәт әйтмешли, якындагы мәчеткә барып, инде миңа казый белән күрешергә кирәк иде дип сорау бирсәгез, иншалла булышырлар. Хәзрәт, алдагы сорауга күчәбез. Исламда йолдызнамәгә ышанырга ярамый диләр. Ә менә Япон зодиак календарына 12 хайванга ышанып буламы? Яки мәсәлән майя календарына тагын нәрсәгә? Ул бит җәмәгать бик кызык нәрсә. Біз бит үз гореф-гадәтебезне, үз динебезне белмичә, без әллә кайларга карыйбыз. Японнарга, китайларга, майяларга, башка җирләргә әллә нәрсәләрне алардан өйрәнәбез. Әлхәмдүлилләh, безнең динебездә бөтенесе бар, бөтенесе җитә. Һәм ул мәсәлән шул хайваннар мәсьәләсе бит ул тәкъдиргә кайта. Кешеләр менә шул йолдызнаманы укыгач, сине белән бу булыр, аны җәмәгатьул муслимин кем белән нәрсә булыр, Алла гына белә. Син анда дуңгыз булып тудыңмы, балык булып тудыңмы, шушы Япон календаре, Китай календаре буенча, аның айырмасы юк. Айырма нәрсәдә Аллаһ Тәала безгә нинди тәкъдир биргән. Шуңа күрә шуны без Аллаһ Тәаладан сорыйк, я Раббым, шушы менә бүген уяндым икән, шушы көн хәерле көн булсын. Хәерсез әйберләрдән, я Раббым, мине сакла дип, хәерле ел булсын, хәерле ай булсын. Шуңа күрә менә шуны онытмый җәмәгать. Без әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, без кешеләр һәм йолдызнамадан, башка әллә нинди әйберләрдән бер нәрсә тормый, һәр нәрсә Раббыбыз Алладан тора. Шуңа күрә вакытны аны бушка уздырмагыз, әллә нинди нәрсәләр укып, карап йөрмәгез. Мәсәлән, кайбер очракта менә ярамый дип әйткәч, әле кеше булай дип әйтер мөмкин. Менә бит мин Ушау, мәсәлән, анда йолдызнамасында тудым, мин анда Шаян йолдызнамасында тудым. Менә минем характерым бундый, аныкы шундый. Минем дустым шулай ук, мәсәлән, Шаян йолдызнамасында, аның да характеры шундый. Менә моны ничек аңлатырсыз дип, менә шундый теге кызыклы сораулар китереп куялар. Юк, әлбәттә, аны аңлап була, Аллаһның рәхмәте белән, ләкин без менә шушы психолог түгел бит, без аның менә бөтенесен белмибез. Шуңа күрә шул ук йолдызнамада аны карасаң, анда бит нинди теге гомумән сүзләре белән язалар. Менә ултырыш. Яхшы, бездән бөтенебез тырыштыр инде безгә кирәк чагында. Мәсәлән, ул йомшак күңелле. Без бөтенебез кирәк чагында йомшак күңелле, безне рәнҗетсәләр, кемдер аны күрсәтә, кемдер күрсәтмәй. Шуңа күрә бу гомумән сүзләр белән язгач, һәм безгә ул шундый икән, каралы хатыным шундый, мин мондый, каралы ничек бер-беребезгә туры килдек. Ярар 10 елдан соң ачулангач, талашкач, Алла сакласын, каралы дөрес язмаган икән, хатыным бит башка. Менә җәмәгать, күпме без бер-беребезне ирәнсәк тә, ир белән хатын күпме бергә торса да, ул барыбер бер-берсен әле ахырына хәтле белми, чөнки Аллаһ Тәала безгә психологик, Аллаһ Тәала бөтен нәрсәне безгә бирүче Раббыбыз Алла. Һәм шунда менә, мәсәлән, гаилә корганда, эш сайлаганда, башка әйберләр Аллаһ Тәаладан сорыйк, хәерлесен бир дип, я Раббым. Инде шушы тәфсилле җавапка да зур рәхмәт Рөстәм хәзрәт. Алдагы сорауга күчәбез. Безнең инде бераз гына ашау темасы. Шәригатьтә эмис, квас, кефир хөкемнәре нинди? Һәм мәсәлән, ничә көн торганнан соң аларны инде эчәргә ярамый дигәндә сорау язганнар безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз. Аллаһның рәхмәте белән. Гомумән җәмәгатьул муслимин, әгәр дә безнең галимнәребезнең фикерләрен, фикъ китапларын ачсак, карасак, иң беренче анда әлбәттә бар харам булган әйбер. Харам булган нәрсә ул исерткеч. Әгәр дә ул безне исертә икән, ул вакытта әз булсынмы, ул күп булсынмы, ул безгә ярамый торган, ул харам була. Шуңа күрә төрле кеше бар, мәсәлән, мин күрмәдем, ләкин бардыр, кемдер теге кичәге кефирны эчеп әзрәк исереп киткәндер. Әгәр дә ул исереп китә икән, анырга ул ярамый.
ярамый. Шуңа күрә ничек көн сакларга, ничек ул һәр нәрсә теге кая саклыйлар, ничек саклыйлар, мәсәлән, кумыс мәсьәләсенә кайтканда, башка мәсьәләләргә кайтканда, аны теге менә шухатлы сәгать саклагыз да, аннары ул харамга әйләнә дип, аны минемчә табиблармы, кемнәрме хәләл комитет тикшереп кенә җавап бирә ала, ләкин гомумән кагыйдә шундый, әгәр дә ул без бер чиләк эчкәч исертә икән, ул бер стакан эчкәндә дә, ул бер пияла эчкәндә дә безгә ярамый, гөнаһ дип санала. Инде бу сорауга да җавап тапканбыз дип өметләнеп калабыз. Шундан да безнең, мәсәлән, хәләл комитетының үзенең китаплары бар. Инде дозволенный запретный в питании не только дигән мәсәлән бер яхшы китап бар. Инде без аларны укучыларыбызга тәкъдим итәбез. Аларны карап, хәләл комитетына мөрәҗәгать итеп, аларның сайтларына кирип карый аласыз. Иншалла, ашау темасы булсынмы, тагын бүтән тема булсынмы, аларны җентекләп, тәфсилләп өйрәнергә тырышалар. Инде без Рөстәм хәзрәтнең рөхсәт белән алдагы темага күчәбез. Авырганда нинди дугалар, сүрәләр укырга, тыңларга, кешегә укытырга кирәк дигәннәр. Инде бераз гына теге эшкергәндәге Ин хәерле шифа сүрәсе ул Әлхәм сүрәсе дип, Фатиха сүрәсе санала. Шуңа күрә менә җәмәгать хәтта үзегез авырыйсыз. Хәзер бик күп ширләр дә таралган, төрле ширләр, шушы яңа ширдә. Шунда диспины кулыгызга алып, менә күпме кешегез бар икән, 100 тапкыр укыгыз. Күбрәк булдыра аласыз икән, күбрәк итеп укыгыз. Мәсәлән, хәтта сезгә ризык китерделәр, су, чәй, ана башка нәрсә, шушы Фатиха сүрәсен укып, анарга өреп, шушы суларын, шәйләрен эчәгез, иншалла шифасы булыр. Иң хәерле менә башка сүрәләрне әйтмим, иң хәерлесе менә шушы Әлхәм сүрәне күп итеп укысыннар. Мәсәлән, кешегә укытырга кирәк дигәннәр бу очракта инде без бит әлбәргә тиеш. Менә сез әйтеп киттегез, эшкерү вакытында иң хәерлесе мәчетләрдә дип. Бу очракта менә кемнәргә барырга шулай киңәш итәсез авырган вакытта? Шул Авыру төрле була. Мәсәлән, әгәр дә ул хәзергә менә яңа шир, әлбәттә ул вакытта сез аны белән авырыйсыз икән, сез идән чыкмагыз, даруларын эчәгез, үзегезгә шуны укыгыз, файдасы күп булыр, Алла бирсә. Башка авыру булгач, иң якын булган, менә кем белән сез дус тату яшисез, мәсәлән, кем сезгә никахын укыган, исем кушкан, күрше мәчеттән хәзрәте, сез аның номерларын алыгыз, WhatsApp аша аралашыгыз. Шунда менә шушы хәзрәткә мөрәҗәгать итеп, хәзрәт иң якын эшкәрүче кая кая барым микән, менә шундый хәлем дип, шушы сезне таный торган, белә торган, чөнки төрле диагноз булырга мөмкин. Менә аны таный торган, белә торган кеше сезгә әйтер, фулан мәчеткә барсагыз хәерлерәк. Мәсәлән, безнең бүгенге көндә инде заманча технологиялар дип әйтәбез, аудио, Коръәннәрдә бик күп яздырылган Коръәннәр күп. Аларны тыңларга ярыймы менә шул авырган чакта? Әлбәттә, аның файдасы бар, Аллаһның рәхмәте белән. Идә гомумән ешрак Коръән аятлары ишетелсен, укысыннар. Хәзер төрле лампа битәме, төрле әйберләр бар. Хәтта менә Хузур каналын ешрак кабысыннар, анда азан тавышы да ишетелә, Коръән аятлары да укыла. Шуны идә ул Коръән аятлары укылса файдасы булыр. Ләкин бер кашанда бер кемдә бер яңа технология кеше тавышын, ягъни менә реаль тавышын үзгәртмәс, алыштырмас. Иншалла. Инде шушы сорауга да җавап тапканбыздыр. Аллаһ Тәгалә шушындый очракта калган кешеләргә сихәтен бирсен, сәламәтлеген бирсен, авырган кешеләргә шифасын бирсен. Я Раббым, һәр кешегә дәген инде шушы Коръән юлыннан, сөннәт юлына барырга насыйп булсын. Инде хәзрәтнең рөхсәт белән әйтәгез, алдагы сорауга күчик. Ул буларак яңгырый. Ислам кануннары буенча кэшбэк аңлатмасы хәләл яки харам хукукындамы дигәннәр. Монда инде бераз гына финанс өлкәсендәге кешеләр. Аллаһның рәхмәте белән, әгәр дә ки без гомумән дин күзлеге белән карасак, аны тикшерергә кирәк. Иң беренчедән, чөнки менә беренче әле пластик карталары чыккач, кайбер галимнәребез аны теге белмәгәч, танымагач ярамыйдыр дип әйткәннәр иде. Шуннан соң менә хәзер бит кэшбэк бу яңа сүз. Аны чын карасаң, кэшбэк нәрсә, ул бүләк. Мәсәлән, кибет үзенә кешеләрне китертер өчен әйтә, әгәр дә сез безгә киләсез, бездән менә карточка белән шушы акчаларыгызны сарыф итәсез, без сезгә бүләк итеп күпмедер бал кире бирәбез дип. Шуңа күрә бу бүләк күзлегеннән карасаң, Расулыбыз саллаллаһу үзе бүләкләрне кабул итә иде, бүләкләрне ярата иде, хәтта әйтә, бер-берегезгә бүләкне бирегез, ул сезнең арагызда мәхәббәтне үстерер. Бу кибеттә бит шушы бүләкне нәрсәдән бирә? Шушы
ике кеше тагын кайтсын, алсын, башка кибетләргә кермәсен, безгә генә йөрсен. Шуңа күрә әгәр дә ул бүләк форматында килә икән, ул рөхсәт ителә. Шунда ул кемдер әйтергә мөмкин: хәзрәт, менә бит банк әме, ул да бит шушы сез процент ярамый дисез, аны нитәргә кирәк, кытылырга кирәк дип. Менә бит ул да безгә бит бүләк итеп бирә. Нәрсә мин бүләк? Юк, аның турында Аллаһ Тәала конкрет әйткән, ул ярамый дип. Шуңа күрә менә бу банкта акча турында сүз бара. Юк, бу банкның мәсәлән процент дип, риба акчасы дип әйтик, ул гомумән ярамый әлбәттә. Ә менә кибет кире сезгә бирә торган бүләкләрен, балларын иншалла ярый дип бүләк итеп кабул итәбез. Банкның процентлары әлбәттә ул хәрәмнәргә керә. Аллаһ Тәала безне анардан сакласын. Инде мәсәлән шул банк, бүтән бездә карточкалар бар, банктан шул процентлар кайта. Без инде сез әйткән, менә ала бит кайтып тора. Сез алдарак кына әйтеп киткән идегез, мәсәлән, харамдан кергән акчадан без теге котылабыз дип, бүтән аңа кире кайтмыйбыз дип. Мәсәлән, без яши торган җирлектә бүтән банк юк, шул банк кына бар ди, һәм ул һәрвакыт кайтарып тора. Бу чиракта инде без һәрвакыт ул акчадан ничек ни рәвешле котыла алабыз? Мәсәлән, шул ук күрәсез кадәр мәчет төзиләр, берәр мискин ятим, аларга бирегез. Ул садака булып китә, ул кеше садака итеп аны кабул итә, ләкин ул безгә савабы булмый. Әгәр дә без төзелеш, мәсәлән, ул төрле кеше төрлечә, бездә монда 1-2 сум булырга мөмкин, кемдер 1-2 миллион җыелырга мөмкин. Әгәр дә менә берәр мәчет төзиләр икән, ул акчаны анда бирим әле, ул мәдрәсә төзиләр, анда бирим әле дип бирәсез, ул вакытта сез рәхим итеп хәзрәтләргә әйтеп бирегез. Чөнки хәзрәт шушы харам булган акчаны изге әйбергә куллана алмый. Ул мәсәлән анардан бәдрәфне ясый ала, башка менә шундый урыннарны ясый ала, ләкин менә үз мәчетенә салырга, мәдрәсә салырга шундый акчаны ул куллана алмый. Бик зур рәхмәт. Инде теге бик шәтрекле шундый нечкә сорау, инде сорау бирүчебез дәгән аңлагандыр, күргәндер, ишеткәндер, киләчәктә дә инде менә бу акчаның каян керүен, ничек керүен, әлбәттә безгә һәрбер безгә дәгән теге контрольдә тотып, карап, Аллаһ Тәала хәлил кәсепләр насыйп әйләсә иде дигән теләктә калабыз. Һәм инде әлбәттә шушындый сораулар күп торалар, туып торалардыр. Алар менә кешене борчый, күңелен кытыклый, шуңа күрә идегез, аларны шушы экраннарда күргән адресларга языгыз, безгә юллагыз, иншалла аларга җавап табарга тырышырбыз. Хәзрәт, инде сезнең рөхсәт белән алдагы сорауга күчәбез. Никах шартнамасын төзергә киңәш ителәме? Аның хокукы нинди? Анда ниндирәк шартларны истә тотылырга тиеш дип язылган. Инде Западта да биттәге брачный контракт дигән иләрдә бар бит әле. Әйе, хәзерге даурда кайчан без менә ничектер никахка, гомумән ЗАГСны да карасаң җиңел карыйбыз. Менә ул вакытта минемчә ул кирәк. Кирәк, хәтта гаилә мәчетнең имамы булгач, безгә шушы гаилә мәсьәләсендә нинди генә сораулар белән килмиләр. Хәтта менә вак әйбер аркасында гаиләләр тарала. Шуңа күрә менә шушы ике яклап әти-әниләр, яшьләр бергә утырып, шуны бәйнә итеп сөйләшсеннәр иде. Чөнки менә кодалар булачак, кодалар очрашканда төп сөйләшү нәрсә турында, кайсы җирдә никах укытабыз һәм кем түли. Һәм кайсы яктан ничә кунак була. Менә ул бер көнлек әйбер, бер ничә сәгатьлек әйбер, ләкин аннары гомер башлана. Менә хатыны эшләрме, эшләмәсме, ире икенче хатынны алырмы, алмасмы, балаларны табырлармы, тапмаслармы, башка менә наскисын ташлармы, ташламасмы. Һәм менә гомумән бу мәсьәләләрне игә кайткач телефонда утырырмы, утырмасмы, игә кайткач идә ярдәм итәрме, итмәсме, ул диванда ятырмы. Менә ул кемдер карап көлке мәсьәләләре дип әйтер, ләкин җәмәгать без күләбез. Менә безнең яшьләребез шушы вак әйберләр аргасында бер-берсенә талак бирәләр, гаиләләр таркала, балалар тулы гаиләдә үсми. Менә шунда менә шушыларны карыйк. Әти-әниләргә кайтырлармы, кайтмаслармы? Әлбәттә, хукук ягыннан элекке без карасак, һәм шул ук Запад мәсьәләсендә карасак, алар әлбәттә нотариуска барып, аны
кулларны куеп, печатләрне куеп, ул вакытта ул документ. Гади, менә барыбер гади булса да, кулларын куйсыннар, ксерокс аша эшесен уздырсыннар, һәм менә яшьләрдә берсе эленсен, бер әти-әниләрдә, икенче әти-әниләрдә эленеп торсын. Кашан мәсьәлә чыга икән, без бит сөйләштек шулай. Мәсәлән, хәзер кайбер яшьләр, хәзер мин менә мусульманча хатынны идән чыгарга ярамый дип әйтә. Каян өйрәнде, мин белмим аны. Ләкин менә ул үзе бит шулай мусульманча ярамый, өйдә утырырга тиеш. Бу мискин хатын-кыз өйдә утыра, кояшны да күрми, бер кая чыкмый. Менә ул мәсьәләләрне карарга кирәк. Шуңа күрә хөрмәтле кодалар, хөрмәтле булачак ир белән хатын менә шушы бергә утырып шушы мәсьәләләрне хәл итегез. Мәсәлән, бер никахта шаяртып әйткән идем, хәтта бер-берегездән табибтан справка сорарга да хакыгыз бар. Аннан исем кушканда бер әби рәхмәтләрен әйтә, хәзрәт, безнең улыбызда бит фулан шир бар иде. Без уялып кыздан сорадык, әгәр дә туры килмәсә балалар булмас иде. Һәм сез әйткәч без уялып сорадык, шушыны искә алдык. Шуңа җәмәгать төрле мәсьәләләр булырга мөмкин, менә шушыларын сөйләшеп нитегез. Мәсәлән, бер әти-әниләргә атна сайын кайтырлар, бер әти-әниләргә айга бер, елга бер кайтырлармы. Менә бер ханым килгән иде, хәзрәт, ирем, менә мине әти-әниләргә җибәрми, билет сатып алмый, ул дөньяның икенче ягында әти-әниләре тора икән. Әлбәттә, ул ирнең акчасы булмаска мөмкин. Шуны мөмкинлеккә карап, бөтенесен сөйләшеп язсалар, күпкә хәерлерәк булыр иде. Булай, мәсәлән, ул безнең гореф-гадәт, мәсәлән, бер атнада монда кайтабыз, бер атнада монда кайтабыз. Монда күбрәк кайту, монда азрак кайту дигән әйбер бармы динде, юкмы дигәндә, чөнки кемдер теге, менә мин атна сайын монда кайтам, мин атна сайын монда кайтам дигәч, инде бу бит кардаш, теге дин буенча түгел дип тә сорау бирүчеләр бар. Буларга ничек җавап кайтарып була? Гомумән җәмәгать, без кызыбызны үстергәч, кызыбызны без бирәбез. Әмма кызыбыз да никахта риза булып чыктым ди. Һәм риза булып чыктым. Шуңа күрә без кызыбызны башка гаиләгә тапшырдык. Все, ул башка гаиләдә, хәзер аның башка фамилиясы булыр. Бөтенесе ул анда, аның балалары да күбрәк ул фамилияны йөртерләр бит. Без әти-әни булсак та, ул күбрәк икенче гаиләдә. Шуңа күрә безгә сирәгрәк кайтса гынахы юк. Һәм ешрак ул җигетнең әти-әниләренә кайтырга карарга, чөнки ул андагы гаиләдә. Менә улларыбыз килен алып кайталар. Килен шулай риза булып чыктым дип безнең гаиләгә керә. Менә безнең гаиләгә кергәч, әлбәттә, ул безнең якта күбрәк булырга тиеш. Инде бу теге яшьләргә дә шундый бер насихат булсын, әти-әниләргә дә, теге үпкәләп утыручыларга да, мәсәлән, ник кызым кайтмый икән дип инде белеп торсыннар иншалла, ләкин шикармасын, хәерлесе белән булсын дигән. Үзләре бирелә. Әлбәттә сөйләшергә кирәк. Менә бер-берсенә ачу тотмасыннар. Менә безнең арада Wi-Fi юк. Мәсәлән, ире нәрсә уйлый, хатыны белми, хатыны нәрсә уйлый, ире белми. Аннары шайтан килеп вәсвәсә итә дә тавышка китә. Менә ул мәсьәләләрен сөйләшсеннәр. Алла Тәгалә безгә тел биргән, сөйләшергә кирәк. Иншалла, мәсәлән, атна сайын бер атна монда кайтып, шулай килешенгән булса, монда әлбәттә бер нинди дә теге зыян да юк, киресенчә саклап калу. Иң яхшысы пенсия алган көнне кайту. Пенсия алган көнне кайту. Анда әти-әниләр пенсия бирәләр, бензинга да булыр. Шуннан да, чөнки теге бераз гына бәрәңге янында, бераз гына ите дә булса, ул тагын да теге нур өстенә нур дигәндәй, әлбәттә, бигрәк тә теге студент чорларында шундый бер сорау бар. Миңа носки такканда аны пакетка тыгыгыз, әни. Чөнки ит белән майга буялар мөмкин дип теге намек ясап. Инде шуннан да ничек кенә булмасын, әти-әниләр янына кайтып торыйк, чөнки безнең теге иң якын кешеләребез, алар аяк астында җәннәт. Шуңа күрә кайбер ирләр, кемнәрне юк, бармыйсың, кайтмыйсың, ул да фикер дөрес булмас, йөрергә, кайтырга, карарга, чөнки хатын өчен дә ул әти-әнисе, ул хатын өчен хәзер беренче урында ират булса да, ләкин аның әти-әни икенче урында торалар, ирдәнсен. Шуңа күрә ул карарга тиеш. Инде, хөрмәтле Хызыр ТВ тамашачылары, бүген сездән килеп ирешкән сорауларга җавап табарга тырыштык. Алар файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Сезнең тормышыгыз
башыгызга инде булса бер теге яктылык, нур булып, инде булган проблемаларыгызны чишергә бер юл буларак аларны кабул итеп алсагыз иде, инде аңлашылмаган темалар калса, сорауларыгыз калса, борчуларыгыз калса, аларны әлбәттә аларны языгыз, шалтыраты булса шалтыратыгыз, кабул итербез һәм шушы студияда аларга җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүгенгә сезгә хәзрәт шушында килгәнегез өчен, җавап кайтарганыгыз өчен, безгә нур биргәнегез өчен сезгә чын күңелдән рәхмәт әйтәсебез килә һәм киләсе очрашуга кадәр, шушы студиядага кадәр ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ дип әйтәбез. Ва алейкум ассалам. Кадерле тамашачыларыбыз, эфирда имамнан сорый тапшыруы иде. Әйткәнебезчә, үзегезне борчыган сорауларыгызны безгә языгыз, без аларга җавап кайтарырга тырышырбыз. Бүгенгә ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ дип без сезнең белән сау булашабыз.